Рәсәйдә 10 март архив көне буларак билгеләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың Милли архивы директоры урынбасары Ниязбай Сәлимов. Ниязбай Булатович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙҙе һөнәри байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Һәм ошо бүгенге көндөң тарихы менән дә таныштырып үтәйек. Ни өсөн тап 10 март көндө билгеләнә икән архив хеҙмәткәрҙәре көне? Мынан 3 ел элек Рәсәйдең батшаһы Рәсәй Петр I ошондай генераль регламентка кул куя. Неменән асылында? Аның асылда был архив хезмәте туган көн дип исәпләнә. Чөнки иң тәүге төшенсәләр архивариус дигән төшенсәләр шунда ошо регламентта сагылыш таба. Һәм моның шуннан бирле рәсми рәвештә Безнең архив хезмәте моны 300 ел яшәй. Әмма мин шуңа әйтергә теләйм, был тимәк ул дәүләт кимәлендә, булай дәүләткә кагылман өлешен әйтәйген, ул да булһа бурынгы замандарда әйтәйек ядма кумырткалар барга килгән икән, тимәк шул дәврдә барга килгән архив сыгыныктары. Демәк, тарихтың нисектер теркәп барган, хаклап барган. Ни өчен ошо Петр I ошондый регламентка кул куя? Чөнки төрле ердә таләпләнеп яткан, тырымтырга яткан документларны бер урынга туплау һәм дәүләт курсавын алу мөһим шарт булып тора. Һәм шуннан бирле, демәк, бер урында бердәм, демәк, хөкүмәт кимәлендә ошондый шарт тудырыла. Һәм Башкортостандың архив хезмәтенә лә үткән ел бер буат булды. Башкортстан архивында милли архивта һакланган уникаль документлар нисәнче елдарма билгеләнә икән? Безнең ысынапта дур тарихи вакыйга булды. Үткән ел шулай ук менә рәсми рәвештә Башкортстанда милли архив кына түгел, архив хезмәте барга килүгә булды бер буат. Менә ул асылда был шулай ук рәсми караш дип әйтәм. Нөсен дигәндә безнең Башкортстан җирлегендә архив ул күптән барга килгән. Әйтәйек, менә мин әйткәм килә шуны Россия дәүләтенә иркебез менән башкорт халкы кушылган икән, ошо тарихи фактты без бар идек бурынгы дәврдән һакланып калган башкорт шәҗәре аша беләбез. Ягъни ниндидер документ һакланмаган Россия дәүләтенә башкорт ыруларын кушылу турында безнең бердән-бер факт һәм ошо төп сыганак ул башкорт шәҗәрәләре. Тимәк, безнең Башкортстанда ла тарихтың һәм архивтың ике катламы бар. Беренчесе шул 17-12 елларга тиклем һәм артабан инде рәсми рәвештә Башкортстан Республикасы барга килгәсендә 1919 елда барга килә ошо дәүләт архивы. Әлбәттә, безнең архив бик бай мәгълүматларга ия. 2 миллиондан ашу бездә архив санаклары исәпләнә. Һәм без гомумән ил буенча әйтик, Волга буе федераль округында иң күп архив санаклары бездә һаклана. Һәм уникаль документлар буенча әйткәм килә, улар бик күптәр. Бер 5-6 тиһтә был әлбәттә күп даннан аңлата, уникаль документларга әлбәттә ул бер кайда осрамаган, башка архивтара булмаган документлар. Әйтәк, шул башкорт шәҗәрәләре бездә әйбәт. Шуның әйтәк Рудольф Нуриевка кагылышлы, Анна Ахматованың автографы, менә шулай Чапаевтың фарманы. Менә күптәр шулай анда үзенең кулына имзаһы бар бит инде, ул Чапаевтың кул куймаган, булда кыдыкын отурак кешеләрдә асын фамилия Чапаев булган, җанан һуң е. Менә ошондый саныктар безгә асын барлыкта күрһәтергә ярдәм итә. Мен тагы һүдә дәвам иткән, шуны әйткәм килә, гомумән архив ул шундый киң төшенсә. Ул безнең дәүләт архивында түгел, һәр гаиләле архив бар. Без бөтәбез дә архив тотучылар өйдә. Кемдер китап, анда китап кәштәһе бар түйендә. Фотолар, истәлектәр, хаттар бөтәһе бетәлә. Тимәк, бүген ул безнең рәсми архив хезмәткәрләренә байрамына түгел, бөтә халыктың дөйем байрамы дип әйтәмен. Бына һанап үткән уникаль документлар ошо архив хезмәтенең 100 еллыгына багышланган китапта бармы? Табып буламы ул мәгълүматларда монда? Булар турында мәгълүматлар бар. Без барында беренчесен куйганбыз. Монда димәк 100 ел дәврендәге безнең архив хезмәтенең үсеше күрһәтелгән, тәүге биналары кайда урнашкан булган, әйтә бүгенге менә архитектура җәһәттән бик матур булган биналар, менә заманда безнең архив хезмәте шунда урнашкан булган инде. Шулай ук заманында безгә бик дур эшләр эшләгән Өфе губернаһының тәүге губернаторы Григорий Аксаков та дур өлеш индергән менә ошо тәүге архив хезмәттән булдыруга.
Һәм истәлекле дата уңайынан Милли архив айрым махсус зал булдырылган. Унда нинди экспозиция урынлашкан, нинди материалдарда күрергә мөмкин? Башкортстан хөкүмәте һәм җитәкчелеге ярдәмендә безнең былтыр, быел архив биналарында дур капиталь ремонт үткәрелде. Карл Маркс урамында урнашкан былтыр тәвәлләнде, менә Совет урамында урнашкан бинала быел тамамланды капиталь ремонтта һәм беренче тапкыр милли архив тарихында без күргәннәр залына ия булдык. Менә шул күргәннәр залын бүгенге ошо Россия архивының 300 елга тулган бер мәлдә асып бердек һәм рәсми асып тантанада Башкортстан архив эшләре буенча идарә начальнигы Илһам Зифаруллов Фаткуллин катнашты. Безнең милли архив директоры Галим Аливетуллин Хайретдинов, архивистлар, тарихчылар һәм туган якты өйрәнүчеләр бик матур булды сара һәм әлбәттә был гомумән безнең Башкортстан өстенлегенә түгел, гомумән Россия архив хезмәте өчендә минем уемча был шатлыклы вакыйга. Димәк, хәзер тамашачыларны кабул итә алаһыгыз. Әлбәттә. Нинди кызыклы материалдар менән кызыктыра алаһыгыз? Безнең был күргәннәр залының үзенең концепциясы бар, белән эшләнек. Һәм уга ярашлы ошында без килер буындар өстендә кирәк булган бай мәгълүматларны, архив мәгълүматларын туплап калдырырга янабыз. Монда бер тоташ стенаның биләйсәк, Башкортстан тарихы, ул бурынгы дәврдән алып бүгенге көнгәсә килгән архив документлары шунда сагылышта басак. Артабанында икенче бер өлеше буласак, безнең архив хезмәтенең үзенең тарихы һәм артабанга витриналарда урын аласак, тематик юнәлештәге күргәнмәләр. Айрым даталарга, әйтәк, менә 2 март, 20 февраль, 9 май һәм башка тарихи вакыйгалар. Һәм моннан тыш безнең бик күп шәхесләр бар. Шуларның юбилейларына арнап үткәрсәк, шулай күргәнмәләр. Истәлекле дата дигәндән быел 9 май Бөек Киңүҙнең 75 еллыгы һәм ошо уңайдан милли архив шулай ук саралар менән кушылалар. Бу истәлекле датага нинди саралар менән үткәрәбез? Без был саралар тәдмәһен әдәлегәнбез, планыбыз бар һәм ошо планга ярыша рәвештә былтырла мин әйткәнмен дә тапшыруда. Былтыр игълан иттек без Бөек Киңүҙнең ел янмаслары дигән шәҗәрә конкурсы. Әле менә бүген ошо конкурс эшләрен йыю тамамланды. Апрельдән башларында конкурска йомгак яһаласак. Еңүчеләр Өфөгә чыгарасак бит, һәм уларга әлбәттә елдагысы кыйммәтле призлар, дипломнар тапшырасак бит, bütün барлык катнашучыларга сертификат ибәрәсәк бит. Бу беренче, икенчесе бөек уңайнан без инде шулай үдәүдән ошо күргәннәр залында оештырасак дур күргәнмә. Моннан тыш инде галимнәр Туган якты өйрәнүчеләрне сакырып, безнең Бөек Ватан һугышында катнашкан улы атайларыбыз һәм тылда хезмәткән өлешчеләрбез турында түгәрәк үткәрергә уйлайбыз. Ул да шулай безнең архив сыгынагыттардан таянып эшләргә янабыз инде. Менә ошо уңай менән без игълан иттек яңарак бөтә халыкка мөрәҗәгать иттек, төрле сайтлар аша, газеттар аша. Ул да булһа өйләрдә, гаиләләрдә хакланган Бөек Ватан һугышыннан калган хазиналар, улар ядма хазина, әйтәк, өскел хаттар, фотографиялар, башка төрле реликвиялар, менә шуларны әләф-тәләф итмәйсә, сыгарып ташламайса, андай фактлар бултырыла мен үткәндә әйттем инде. Бар Өфө калганда, Калганска каршы инде субсар ояларында табалар. Менә шу яу һугышын бөтә үскел хаттар килүсе ихтимал. Шуларны безгә тапшырһагыз инде. Әгәр тапшырмаган сөрдәттә без аларда сканерша үткәреп, электр ядмаһын без үдәүдә алып калырга инек. Һәм менә ошо туплаган байлык вә хазинаны без артабан Мәскәүгә Кораллы көчләр архивының музейына ибәрәсәк без. Анда бөтә Россия буенча база планлы. Демәк, һеҙҙең олатайдар, өләштәйҙәр тураһында ниндәй мәғлүмәткә ия булғыһыҙ килә һәм улар киләһе буандарга ҡалһын тиһәгеҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, мин ихлас күңелдән саҡырам һеҙҙе беҙҙең архивҡа, йәиһә урындағы архивтарға тапшырығыҙ. Олатайдарҙан, өләштәйҙәр ҡалған барлыҡ фотографияларҙы, хаттарҙы һәм башҡа әйберҙәрҙе. Һәм быел тагыла ел башынан Баш архив РФ дигән тарихи документаль проект тормышка ашырыла башлагайны. Шуның турында интекләбрәк белгегә килгән, нинди максаттан сыгып оештырылды был проект? Менә 3 ел элек милли архивта төҙөлдө шәҗәрә үҙәге.
Ысын мәгънәһендә шәҗәрә темаһына игътибар итүләр көн арта башланы. Безгә кешеләрнең агымы бик көчәйде. Ошоны исәпкә алып инде бөтә халыктың ихтыяҗын исәпкә алырга тырышып, сайтта булдырдык аерым бер проект, ул атала Баш архив дип. Баш архив. Асылда унда 1917 елда үткәрелгән халык исәбен алу, ягъни авыл хуҗалыгы исәбен алу мәгълүматлары. Ошо мәгълүматлар бик кыйммәтле булып тора. Менә бүгенге көндә һин олатай өләсәеңнәрне, картатайыңнарны, картәсәеңнәрне беләһең икән, һәм үткән бу аттагы, димәк 17-нче, 19-нчы бу аттардагы ревизия мәгълүматлар, ягъни халык исәбен алу мәгълүматлары бар икән, ошо ике аралагы документларны тоташтыруда күпер ролен үтәүчесе ошо баш архив документлары. Шуңса аның әһәмият бик зур, кемдер уга керә, ул аңлаганнар дип уйлыйм. Бу сайтка керүчеләр санта көн арта бара. Димәк, үзенең шәҗәрәһен өйрәнүчеләр дә арта. Арта бара. Моны тыш инде мин былтыр әйткән бар. Безнең архивта шулай уку залында компьютерларга индереп куелган мәгълүмат, ошо бурынгы замандан 17-нче, 12-нче, 19-нчы бааттардагы ревизия мәгълүматлары куелган. Безгә килгән кешеләр шунда утырып, үзләренең ошо нәсел шәҗәрәһен төзи ала. Һәм монатыш әлбәттә күп кенә язмалар әлбәттә гарәп шәриф менән язылган бит, уларны уку мөмкин булмагас, безнең моны шәҗәрә үдәгәндә гарәп язмаһын белгечләр эшләй. Димәк, улар үзләре моны кешеләрнең ихтыяҗын исәпкә алып эшләп бирә ала. Әлбәттә тиешле хакка. Һәм әйтергә кирәк, махсус курслар да оештырылды. Был йәһәттән республикала ысынлап та халык тарафынан архив эшенә кылыклы зур. Бүген үзләренең шәҗәрәһен өйрәнүчеләрдә ата-бабаларының тарихын хакларга тырышучылар да һеҙгә мөрәҗәгать итә һәм һеҙ менән бергә республиканың тарихы хакланып дип әйтсәк тә була. Эшегеҙҙә зур уңыштар теләйбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Рәсәйдә архив хеҙмәткәрҙәре көне билдәләнә. Ошо уңайдан һеҙгә Башҡортостандың милли архивы директоры урынбаҫары Ниязбай Сәлимов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.